Габдулла Тукай әдәби музейында Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителгән кандидатлар белән очрашуда күрергә шатбыз. Бүген бездә Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә әдәбият өлкәсеннән тәкъдим ителгән язучыларыбыз, тәрҗемәчеләребез һәм шагыйрьләребез турында ачык фикер алышу планлаштырыла. Һәм шул уңайдан инде сез вакыт табып Габдулла Тукай әдәби музеена килгәнсез икән, безнең менә бүгенге чарабыз барышында тәнкыйтьчеләрнең, әдәбият галимнәренең фикерләрен генә ишетеп калмыйча, үзегез дә сораулар әзерләсәгез иде. Сезнең рөхсәт белән бүгенге чарабызны башлыйбыз. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге ул инде ел сайын менә яз айларында татар халкын, гомумән татар халкына түгел, Татарстанда яшәүче төрле милләт кешеләрен дулкынландырып, рухландырып җибәрә торган олы бер чара. Без бу вакытта үзебезнең әдәбият өлкәсендәге уңышларны барлыйбыз, сәнгать өлкәсендәге табышларны ачыклыйбыз һәм инде кабаттан бергәләшеп алар турында фикер алышабыз. Һәм 2024 елда әдәбият өлкәсеннән безнең бу ел түбәндәге шәхесләребез тәкъдим ителә. Корбанов Рафис Харисович, Рафис Корбан. Балалар шагыйре, драматург, тәрҗемәче Шәйхиманнур Абдулла Алиш исемендәге әдәби бүләкләр лауреаты Әхмәров Ватан Алиш 2 роман китаплары өчен тәкъдим ителә. Шулай ук быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә Ләис Мәүлид улы Харасов, Ләис Зелкәрнәй тәкъдим ителә. Аның узганны кабатлау китабы безнең әлеге премияда фикер алышуга күрсәтелде. Шулай ук инде Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә тәкъдим ителә торган кандидатлар арасында Борис Гершевич Вайнер бар. Ул балалар язучысы, балалар шагыйре, язучы, тәрҗемәче һәм бик күп конкурслар лауреаты. Әле без әлеге шәхесләребез хакында тагын алга таба төгәлрәк сөйләшербез дип уйлыйм. Хәзер бүгенге чарабызда сәламләү өчен сезнең каршыгызга Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының иҗтимагый оешмалар һәм элемтә бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахмановны чакырасыбыз килә. Айрат Шамилович, кая икән ул? Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Сезне Мәдәният министрлыгы исеменнән шәхсән Ирада Хафизҗан кызы Аюпова исеменнән сәламләргә рөхсәт итегез. Быелгы премия, Тукай премиясе на 10 кеше дәгъва кылды һәм бу быел аеруча кызыклы безнең кызыклы кандидатлар, көчле кандидатлар быел дәгъва кыла бу премияга һәм шуңа күрә без менә нигезләмә кысаларында шундый фикер алышуларны уздырабыз. Беренче фикер алышу әдәбиятка багышланган, икенче фикер алышуыбыз ул музыка юнәлешенә багышланган була һәм өченче фикер алышуыбыз ул безнең нәфис сәнгать һәм соңгы сәнгатькә багышланачак. Беренчесе ул менә Тукай музеенда, икенчесе безнең ул Сарих Сайдашев музеенда һәм өченчесе безнең ул Хазина галереясында узачак. Һәрберегезне менә бу фикер алышуларга көтеп калабыз. Тукай музеенда һәр вакыт шундый безнең аңлашлар булып тора. Рәхмәт менә моны бу фикер алышуны оештырганыгыз өчен һәм һәрберегезне инде һәрбер номинантка уңышлар теләп калабыз. Һәрберсенең иҗатлары, әсәрләре бик тә кызыклы. Һәрберсе безнең милли мәдәниятебез белән бәйле һәм милли мәдәниятебезне пропагандалый.
Әгәр дә инде без Тукай премиясының нигезләмәсенең беренче пунктына күз салсак, анда нәкъ киң резонанс тудырган әсәрләр турында сүз бара, һәм һәрберсе дә бу пунктка туры килә дигән нәтиҗәгә комиссия килеп, бу 10 кешене тәкъдим итте. Һәм йомгаклар турында сүз алып барганда инде безнең ул безнең комиссия утырышы берничә тапкыр була, һәм соңгы утырышлар нәкъ 26 апрель алдында була, һәм 26 апрельдә гына киң җәмәгатьчелек Тукай премиясе лауреатлары исемнәрен белеп калачак. Рәхмәт һәрберегезгә уңышлар, всем удачи и пусть победит сильнейший. Рәхмәт сезгә, Айрат Шамилович. Һәм хәзер бүгенге кичәбездә сәламләү өчен менә бернинди регалияләрдә әйтергә теләмим. Музеебезнең иң якын дусты, улуг галимебез, профессор, тарих фәннәре докторы Рафаэль Миргасимович Вәлиевне чакырырга телим. Рафаэль абый, рәхим итегез, сәламләү сүз сезгә. Дисәнмеш, мөхтәрәм милләттәшләр, дуслар, чынлапта бүген зур бәйрәм. Менә мин Мәдәният министрлыгында 30 ел эшләдем. Шуның өчен теге картаялар диләр дә бит. Без картаймыйбыз, без яшәрәбез. Чөнки Мәдәният министрлыгында эшләгәндә булай картайырга бер дә ярамый. Чынлапта менә 86 елда бу музейны ачканда Габдулла Тукайның 100 еллыгы башлана иде. Үткәргә җыена идек. Менә шушы бинаны биреп, шул Габдулла Тукайның юбилее булмаса, бу бина безгә эләкмәс дә иде. Нигә дигәндә, монда шахматный клуб төзергә теләделәр. Һәм реставрация эшләрен алып барып, аннан соң музейный специалистларны чакырып, художниклар, алар Мәскәүдән килделәр. И менә беренче экспозицияны эшләделәр. Минем үземнең монда ниндидер катнашым бар дип әйтәм, чөнки ул специалистлар, аннан соң күбесенчә безнең шул художниклар, шул галимнәр, менә яңа экспозиция төзелде, һәм әйтергә кирәк, ничә ел була инде? 40 ел була, берничә елда бу музейга да. Аллага шөкер, чөнки менә бу иске татар бистәсендә урнашуы, күренекле шәхесләр белән бәйле, аларны беләсез инде. Һәм әлбәттә менә Габдулла Тукайның музее булу зур нәрсә. Ул безнең Татарстан өчен, безнең татар халкы өчен, нигә дигәндә, Габдулла Тукай булмаса, аның поэзиясе, аның шигырьләре булмаса, без үзебезне татар итеп хис итмәгән булыр. Менә шактый күп кенә йөрибез, менә шушы Урта Азия илләрендә, анда бөтенесе Габдулла Тукайны беләләр. Шуның өчен әйтергә кирәк, ул менә бу төрки халыкларны берләштерә. Нигә дигәндә, теле дә якын ул вакыттагы тел. Күбесенчә аңлыйлар. Һәм менә әйтергә кирәк, ул булгач без булабыз. Татар халкы була дип әйтергә була. Чынлапта апрельдә шактый күп чаралар үткәрелә шушы Габдулла Тукай белән, аның премиясе белән. Ул премия бүгенге көндә 240-тан күрә. 241 шәхес. 241 шәхес безнең һәм ансамбль песни и танцы дип әйтәм инде. Теге әйтергә кирәк, шушы күренекле шәхесләр алар тарихта калдылар. Нигә дигәндә, чөнки алар бу премияны алдылар. Һәм яңа номинатлар булу зур нәрсәне Рәфис белән бергә укыдык. Ул вакытта тарих һәм филология факультеты иде. Аннан соң Зөлкарнай әзрәк соңрак укыды. Борис Вайнер белән дә таныш. Һәм әйтергә кирәк, аларның менә бу китаплары, аларның поэмалары, ниләре, ул безгә тагын да татар телен, татар әдәбиятын алга алып бара торган бик саный. Шуның өчен менә без монда безнең студентларны алып килдек, Казан университетыннан, алар культурологлар. Мин әйтәм инде аларга, сез күбрәк музейга йөрегез дип. Нигә дигәндә, музейга килгәч икенче күз белән карыйсыз. Теге лекциялар гына ул зур нәрсә, нигә дигәндә теория булырга тиеш. Ләкин шул ук вакытта менә бу
музейлар, театрларны күрмәсә нинди культура булып була. Аллага шөкер, алар да менә күреп китәләр, миңа язалар, монда урында аларга җитмәде, мин әйтәм, устроим, урын җитәр бөтенсенә. Шуның өчен мин сезне тәбриклим, исән сау, шундый ук матур бинагыз, шундый ук вакытында акча биреп торсыннар, зарплатаны күбәйтсеннәр. Шул булса калганы бөтенсе әкрен-әкрен генә була. Исән сау буласыз. Рәхмәт бик зур, Рафаэль Миргасович. Һәм хәзер инде без быел Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына тәкъдим ителгән кандидатларның эшләре турында фикер алышуга күчик. Без бүгенге эшне менә шундыйрак тәртиптә күрәбез. Һәрбер тәкъдим ителгән, дәгъва кылган кандидат турында якынча 20 минут фикер алышырбыз дип уйлыйм. Анда галимнәребезнең чыгышы да булыр һәм аларның әсәрләреннән изекләр дә укылыр. Һәм иң беренче инде без менә исемлектә күренгәнчә Рафис Корбан иҗатыннан башлап китәрбез. Рафис абый рөхсәт итсә. Һәм Фуат абый, сезгә сүзне бирергә теләр идем. Әдәбият галиме, профессор Фуат абый Галимуллин. Фуат абый, рәхмәт итегез. Бик рәхәтләнеп, чөнки менә ярый әле Габдулла Тукаебызның музее бар. Ул инде рәсми рәвештә бу бүләкләрне алган шәхесләребезнең иҗатын пропагандалау белән генә шөгыльләнми, менә күрәбез, әлеге бүләкне алганчы ук фикер алышу оештыра, бу ел сайын бара торган әйбер, моны шул кадәр хупларга кирәк. Менә 3 әдәбият өлкәсендә 3 кандидат тәкъдим ителә. Берсе аның язучы шулай бит буларак, романнар авторы буларак Рафис Корбан, менә икенчесе шагыйрь буларак, өченчесе рус телендә язучы һәм татар язучыларның, шагыйрьләрнең әсәрләрен рус теленә тәрҗемә итү өлкәсендә зур гына хезмәт куйган кешебез шулай бит. Күрәсен, уйланганнар да, тикшергәннәрдер, лаеклы дип тапканнар да, тикшерүгә чыгарганнар. Мин инде үзем гомерем буе дигәндәй проза өлкәсендә, ягъни прозаны тикшерү өлкәсендә эшлим. Шуңа күрә мин күрәк Рафис Корбан иҗатын беләндер кебек тоела. Шуңа күрә сүземне аның турында дәвам иттерәсем килә. Менә биредә язганнар Рафис Корбанның портреты астына балалар шагыйре һәм драматург дип әйтеп. Ләкин ул бүген романнар авторы буларак тәкъдим ителә. 4 роман. Аннан соң Тукай премиясын бирү турындагы нигезләмәнең беренче пунктында ук әйтелә. Менә укучылар тарафыннан, җәмәгатьчелек тарафыннан киң яңгыраш тапкан әсәрләр тәкъдим ителә дип әйтеп. Менә бу яктан алганда Рафис Корбанның иҗаты тулысынча шушыңа туры килә. Ул ничектер менә кинәт кенә ачылып китеп, дөрес ул әдәбиятта инде яңа кеше түгел, шулай балалар әдәбияты өлкәсендә гаҗәеп зур уңышларга ирешкән кешебез безнең, аны чын мәгънәсендә шул балалар шагыйрь дип тәкъдим иттеләр, таныдылар, шулай булды ул. Ләкин менә киң ачылып китте соңгы бер 10 елда ул прозаик буларак, романнар авторы буларак. Һәм инде безнең өстәлебезгә укучыларга менә нинди күренекле әсәрләр бирде, нинди шәхесләр турында. Шәхесләр турында дип әйтү очраклы түгел. Менә безнең тарихыбызны, үткәнебезне өйрәнергә тыелды. Шушылай бит Совет хакимияте елларында 1944 елның 9 август карарын гына исәпкә алырга кирәк. Анда турыдан-туры әйтелә. Һәм безнең шәхесләребезне, шундый күренекле, халкыбыз өчен зур хезмәтләр куйган шәхесләребезне оныттыру сәясәте алып барылды. Һәм менә шушы үзгәртеп кору елларыннан соң безнең өчен иң тансыгы
yazıcılarının üzeri uylap çıkargan, neydi de olsa fantazilerine kurulgan eserleri değil, belki şın mağnesinde yaşayan, kuruşkan, bulgan şahıslarımızın yazmışı turunda bilu zor ihtiyaç bulup evrildi. Rafiz Kurban nakmine şul ülkede işleydi. Indi kim to'xtalib turmasdan, çünkü 20 minut ko'p tugul shulay bit, men qisqacha g'ana aytib ketaman. Mana masalan onun Ahmerov degan eseri. Ahmerov. İkinci bütün dünya savaşında, men bu işrakta Vatan Savaşı deb kira olmayım. Kim itib olam? İkinci bütün dünya savaşında Halidkiş rolünü oynagan kişi İshak Ahmerov. Tatar kişisi. Ona Şilevi'de indi bütün gövdesi bilen heykel tura. Troitski'de onu bir yakşı bileler, zorluyorlar. Rahmet Tataristan'da da Kazan'ın üzerinde onun isminde her uran var. Şuşulay değil. Evet şuşu kişi şunday rol oynayın. Buna biz Irak Künşuğuş'ta Japonya'ya hücum ite kalsa diye etip üzümüzün 40'tan artık en güçlü diviziyalarımızı tutabız. Dayı, Moskova aslında 41. yılının dekabr başında indi şunday korkunç tuda. Yani düşman basıp kirge ezgine mümkünlük kaldı. Şol vakitte bizge nişikkine bulsa da Japonya bilen Amerika Koşma Ştatların dolaştırırga kirek idi. Onlarını konflikt kakırtırga kirek idi. Mana bu işini İshak Ahmerov işledi. Yani burulmuş yasadı ikinci bütün dünya savaşında. Mana şuşu kişimiz turunda nice yıllar indi savaş bitkenge mana 80 yıl tolup kile şulaydı. Dayı, eli eretlep bilgen kişi yok idi. Mana şunu aşıp bizim üstelimizge koydu, hazır bizim yüzümüz aşılıp gitti. Yaki Musa Celil dayı, onun kuruştaşları turunda biz elbette biliriz. Lakin şu vakitte bugünkü mağlumatlarga dayanıp Musa Celil'ini kişi olarak, şahıs olarak aşı meselesinde biz eli bu nerseni işlerge ülgürmegen idik. Mana şu ihtiyacını kanaatlendirdi onun eligi romanı. Bizning Sevgili Hakim heykel açılgaç Kreml karşında şiir yazdı. Ko'ngilda menim 12 deb atalar. Yani o bir Musa Celil'ge birsine şuşalarını biz heykel koyduk. Lakin eli 11'ine biz şunday hürmet ko'rsatirga tiyishmiz. Mana onlarning her birisi romanın uzak giroyu bularlar, şahıslar olar, batırlar olar. Mana şularning ikisine Rafiz edebi heykel koydu. Bu tege qabatlaw tugul, buların konsepsiyasi bilen, uylanması bilen, hem sanğa şahal itilişi bilen bir yana meseleni bir yana koyu, hem bir yana aşı oldu. Hem soňky wagtda mena biz özübizning zor garifiyimiz, zor galimimiz daýy Nafi İsenbet turunda beyli şeyli eserler okurga tory kildi. Mena şunday makaleler, niler yazıldı. 30-njy yıllarga özüňizde koyup karagız da, ol yıllarda biz nerse işler idik iken, şul kontekstdagy Nafi İsenbet'nin pay bir anda taypılışlarını deyip aytik indi. Zorlap bugünkü günde ona karata tiskeri fikir tuduru üçün zorguna işler başkardılar pay bir. Kalemdeşlerimiz lütfeyten. Hem mene bruk vakitta Nafi İsenbet'ni ikinci planda bizning halkımızın zor galimi şahısı bularak aşıp birgen planda Rafiz Kurban üç sözün sangatlı edip eytti. Mene göremiz onun icadı şul kadar
халқыбызда кең яңгыраш тапты, bir kimde gajeplenmeyecek. Eğer de Rafiz Kurban bu yıl Gapla Tugay ismindeki devlet bölüğüne layık bulsa. Rahmet. Fuat abi fikirleriniz için rahmet sizge bek zor. Hem hazır şulay og'inda sizning qarshingizga tag'in bir ko'rnakli adabiyot g'alimin chaqirishga tilaymiz. Adabiyot g'alimi, tanqidchi, filologiya fanlari kandidati, Tataristonning ot qozongan madaniyat xizmatkari Ravil Rahmani. Ravil abi, rahim etiniz. Әлеге жиылыш ең көпмедір спортшылардың арасында, боксерлар арасында барғандыр шоу ярышыны қатерлетіп қойды. Ләкин әдебиетта меніңше мұндай ярыш ашу бұнмен орынлы екен. Бұл бірінші шекілді туды. Екіншіден әтек үш автормында Лаис, Борис, Рафис. Мен әлбәттә ішісінде білем, ләйісінде білем, мұның 30-40 жыл шыққан едім, оның бек шағыр екенін білем. Енді де жылдан үсіп кетесінде, қатты белгілеп болмаслық дәрежеде талантлы еді. Қазір қызғанша қаршы бұл жиылышқа оның бұл сыңғы әсерін оқымыша келдім, әзірліксіз келдім. Вайндардың да, Борисың бек көп тәржімелерін оқығаным бар, ләкин нәқ міне жошы жиылышқа несібәтен әзірленіп келмеді келіп шығар. Рафисінің мен соңғы уақытта яқшы білем енді оқып баруға тура келді. Демек, мұнда қазір үнем шығыш жасауым келіп шыға бір қазілік түгіл деп әйтейін. Нешедер иштыруда мұны іске алсағыз еді нешекте. Бұл дұрыс түгіл мұндай жиылыш деп әйтейін білмей нәрсін. Қысқасы мен ғафу өтінеге тиіш болам. Лейс алдында да, һәм Борис алдында да. Егер де мен қазір Рафис турында көп сөйлемейкен, мен де оларға демек игътибарым аз болған келіп шыға, Рафисны мен бик құрметтеп келіп шыға. Міне шундай бір не қала. Әйтеп бітірмәслек бір сөз деп әйтемін. Алай түгел. Шуңа күрә Рафис турында қазір сөйлейм, демек ғафу өтіндім келіп шыға қалған екі автордан мындай хәлләр. Әдәбиятта бар яхшы әсәрләр. Бар тарихи миссия үтә торган әсәрләр. Менә бер мисал китерәм сезгә. Тукай Казанга килеп, зур шагыйрь булгач, кисәк 11-нче елда, демәк, 10-нчы елларда балалар өчен яза башлый, 9-нчы елларда һәм мәктәп дәреслеге төзи башлый. Хәзер моңа демәк дусты Kızganı bildirir. Hazır Tokay bağlı. Benim mektep desteklerine kirişkenimni jadeysin. Olay tügül. Min mekteplerimizden halkeli ile minden yerden gitkenini gördüm. Min buna tanışkan bilen karı almadım. Min Eligiyası'nın kitaplarında elbette Hristiyanatiye. Ruslarının Pushkin'i, Lermontov'u, Aksakov'u, Maykov'u, Plişev'u bu devlet sistem deyip eteyindi. Kıskası Tokay'ın üzerine primi birsek de mesela beni şereyim bugün günde. Onun bütün icatını kullanıp nindi ilkesini saylap alırmak gerekir. Elbette onun dört şiiri, lakin dört şiiri de bir türlü değil. Ben de eterim 80 şiiri saylap alırım ben. Hem şunda eti bir üniversiteye giderdim. Onun gitmemiz şiirini hatırlıyorsunuz mu? Publicistika, Jayit'ta, Zurşağa gelene. Kazan'a gelende parat şiiri, liriki. Hazır mıdak gelip satirasın üzerine koya. Hazır bağlar edebiyatı hem mengelikle küçü hitabı. Bilirsiniz her birisinde o yakşı şeylerini yazmayın. Vakıya bulurlar. Tatar halkının missiyasının derlik yöneliş yasap kaldıra. Ben size misal getirdim. Demek bu üzerine tutsun yazılan hakkında bağlar edebiyatı olarak ne derecede bizim cevaplarım tekrar fidakarlıkın kuşatken. Şuna göre Ravis eserleri sonunda da ben bu yakşı eser, ben
deyip alay eterge jiyinmeyim, sizin vaktınızına bilmeyim. Şunu da yazım kile. Rafis'in sınıfta yazgan eberleri bizde vakıya bular gazeteler. Niçin şöyle bir sayayım? Etik musajeli. Elle kadar musajelini biz zorlap geldik. Olay Kudüs'te. Hemen Meskev'de bir strateji, milletin stratejisi stratejisi oldu. Onda Yılpan'la yaşarak çakırığa, şunu yarak fikirler bildiğinde. Şunu etkiledi. Lakin hikmet Yılpan'la yaşarak çakırığa değil, derslikке koymak gerek başta. Musa Celi'nin kimliğinin başta açığa ki. Rafiz demek şu şeyleri bilen Musa Celi'nin kimliğinin açığa da var, şak kıyı atmak istedim. Bu edebiyatta demek derslikке taba bir adım degen söz. Bugünkü günde küp ışıklı yazılar. Şiirinde bu ayetler bizde. Şiir bu obrazlı fikirler. Obrazlı fikirler. Feyzade Babiş'ine şu obrazlı fikirlerden için at itkenler, atlarına asıp bitegenler. Hani mektepleri, institutları, etkiler bize üniversite. Romantik şair şu an göre. Romantik şair bulunga göre itegenler koyulmuş. Yok bunlar biraz çamalara gerek, bunlara gerek. Şair bir vakitte de alay obrazlı fikirler çoğaltıp fikrini alay şair bulamıyor. Şair bu zor fikir ede. Yazmış, halkı yazmışı bilen yaşlamış. Ana uzun şair gelene. Hani Rafis'in sınıfı hatta hemen icazını karaganda ben şu mesele diyeyim. O hemen milletinin jeregine yakın bulup yaşayabilir. İtibarı itemiz İskeçerseniz 89 yılda mekanide yıkama bir yerdedir. Uyan tata, uyan indi, uyanlara vakit etti. Bu içeride, ağa diyen yanında obrazda yok. Mesela İlham abi küt mecerladı. Hem küt ve tatar şuna ruhlanman, şuna bir kine bir cerdan. Onlara kildi, bağlar şairi ruhuydu. Eldiye kadar ben tına oturdum, yolu şarjı oldu. Eldiye kadar buna ruh minolik şakat abi gittiğinde ruh 50'ye kadar çıntılap bağlar şairi doğan yok. Arabistan'sı. Bu onunla yakın şiir kaldırdı. Şen bağlar şairi olarak. Bana baksaçtı biz. Bu vakıya, bu nefsiye. Tukay etmiş. Kaytırıp ne romanları yaza başlamış da Ravis'in yakşı roman yazığı deyip değil. Derslikке kaydı. Nedir? Halkı ne tarifi veriyor için yazılan eberler. Mesela Abdullah İş'ine bakacağız. Biz küp yıllar Musa Celil, Doğan Batırlı'nda hem onun enerjisindeydi, artta Abdullah İş gibi. İran killerinde. Şu an bir bugünkü yaparız. Bugünkü Tatar mekteplere yoğunlanmakta. Millet yok başkanlıkta. Qaysi mühim yere ekan. Musa Celil şu ne patriotik şiirleri ekan. Elle Abdullah İş'nin her yıl ikişer tapır çıkarıp oraya ekan. Yılışlar ettiler. Abdullah İş'nin ekentlerini. Ben ikisini çalıştırmaya değinmeyim. Ondan iki yazmışını, kapşalarını çalıştırmak mümkün değil. O da sıç değil. Lakin Messi'yi de yakından. Bugün de ben Abdullah İş'nin rolü zuhraf değil. Yani yazıp taşıttım ben bıraktı. Bir jakta Kur'an Kerim bulsa, bizim dinimiz bulsa, ikinci ata bizim milletimiz Abdullah İş'e esebler. Mene çıktığına bağlı dua, kimle başlayabiliriz? Abdullah İş'ten başlayabiliriz. Abdullah İş bulmasa biz neyse okuruz diye, benim gözümde. Yazmışlar ki, Abdullah İş'ler yok. Mene şu an göre, bunda da Abdullah İş turda yaza başlagan iken, Rafis'inde bunda yakşı roman yazgan değil mi? Bu şerefli olanı, bu missiyesi var Rafis'in. Demek derslikке ıntıldı. Milletin için tarihi vakıya missiyeye eğlenesi yolun kapşağı, hep kursettiği. Mene şu diktadan karaganda Rafis'in rolün dağında zora aytırıp varayım. Şu nakisembet durumda, andar Fatih Bey'e etkilitini aktarmayayım. Ne derecede nakisembet'in rolü kişilerle başlaganıydı. Nakisembet'in rolü ne derecede için zor. Bargızda bile şunu Rafis bir tane çıktı. Hem şu sayısı da durumda.
artık kişiler. Salih Seylerşi bizim için artık kişi. Bu aktual türme. Bu bizim millet için titrendirlik bir tüklü. Yani hiç şunu alıngan yaxşı roman yazgan, naçar roman yazgan nasıl ikinci mesele. Bunda yaxşı, naçar eserlerini koymuyor. Ne şu küzlükten karavanda ben Fuat abi'nin üzerinden Osmanlı'da uçakta ben abisinin hakkında bugünkü günde şak dikip şeklengen millet kültürüsü seçimde şak dikip tercih oluyor böyle. Ama uçaklısı. Ravil abi rahmet sizge bir zor. Hazır indi Rafiz Kurban'ın Vatan romanından özük tınlap ketek. Ana okuy, nefis söz ustası, Tatarstan'ın at kazangan artistkası Elfiye Habibullina. Musa gözlerini açtı. Uzak yatkanını şu halde hiç anlamadı. Onun gimnastörkası yuviş, saz bulşırağı bilen kaplangan idi. Ул dururga dip talpındı, lakin sul kol başının sızlauına düze almışa ыңгырашып koydu. Dam atıp kile idi mi, әллә kиш mi? Tire-yak karаңгы. Baş üstünde ora-tire üsken usak budakları arasından kurgaş bulutlarga salıngan zəngər yamaulık sıman көк yüzü açılıp gide. Dağında talpınıp, un koluna dayanıp durup oturdu. Gözlerin açkanca kulbaşı avırtuğun duymagan idi. Hazır onun sulkıldap sızlauına şıdarlık түгел. Яңадан җиргә сузылып ятты. Шул хәлдә авыртуы biraz басылган кебек булды. Муса күз алдында гөрсөлдәп бомба шартлаганын, көчле дулкын аны шушы сазлык иченә атып бәргәнен исенә төшерде. Бу баткаклыкта күпме ятуын хәтерли алмады. Тирә-юн тып-тын. Бары тик kulakны тундырып yüzләгән генә түгел, меңләгән озын борын бизелдәве тудырган нәзик гүләү тавышы гына ишетелә. Озын борыннар битен сырып алган икән. Исән кулының учы белән битен сыпырды. Хәшәрәтләр, күпме канын ишкәннәрдер. Аның уч төбе озын борыннар сытылудан кып-кызыл канга батты. Musa bitinin şişinip çıgıuын сизде. Шунда үзенең куен дәфтәрен исенә төшерде. Кабаланып гимнастёркасының эчке кесәсен капшады. Дәфтәр урынында иде. Дәфтәрдә аның Отвагада эшли башлагач язган унлап шигыре бар. Аларның берничәсен генә Казанга Гази дустына җибәрергә өлгереп калды. Кызганыч, соңгы шигырьләрем үзем белән бергә үләрләр микәнни дигән уй күңелен телеп узды. Әллә нинди сәер тынлык урнашты. Кошлар да сайрамый, бакалар бакылдаганы да ишетелми. Ашыйсы килгәнне тойды. Ашыйсы килүе үзен сиздерүгә бала чагын хәтергә төшерде. Менә ул 4-5 яшендәге малай. Иртән әнисенең нидер эшләгән тавышына уянып киткән имеш. Әнисе миш алдында күәз чиләгеннән камыр алып ипи әвәли. Ул аны киң агач көрәккә салып, инде уты сүнгән, күмерләре чит-читкә җыеп куелган миш эченә этәрә дә, күл өстендә калдырып, икенче ипине әвәләргә тотына.
Кайнар миштән өй эченә рәхәт, җылылык бөркелә. Шул арада әнисе тәмле кабартмалар да пешереп куйган икән. Улының уянуын күреп, каз каурыеннан ясалган пумала белән эреткән тумай салып, аңа дип тәмле кабартмаларны табынга куя. Туган авылыннан чыгып киткәннән соң бер кайчанда ашаганы юк Мусаның мондый тәмле кабартмаларны. Аларны искә төшерү, аның ашыйсы килү теләген тагын да көчәйтеп җибәрде. Ул янында гына үскән үлән сабакларын үзеп авызына капты. Ләкин шәйнәргә дә өлгермәде. Кайдадыр якында гына автомат теркелдәгән тавыш ишетелде. Тынлык дигәне дә алдавыч тынлык кына булган икән. Автомат артыннан ук кеше тавышлары да ишетелде. Тавышлар аңа таба якыная иде. Муса ашыйсы килүендә, яралы икәнен дә онытып, янә сикереп торырга омтылды, ләкин ярасы шунда ук үзен сиздерде. Авыртуга түзә алмыйча ыңгырашып алды. Тавышын килүчеләр дә ишетте. Берсе чит телдә «Фурвенде терруссе» дип кычкырды. Бу кичәге һөҗүмнән соң сазлыктагы рус яралыларын эзләп йөрүче немец солдатлары төркеме иде. Алар яралының хәле начар булса, аягына басып тора алмаса, урында атып китәләр. Баса алганнарны торгызып, машинага тиюләр иде. Муса һич югы бер-ике фашистны атып үтерергә иде дип пистолетын эзли башлады. Яраланып егылганчы ул аның кулында иде. Аннан кая киткәндер, кулында да, кабурасында да, тирә-юньдә дә күренми. Ул арада янына 3 немец солдаты килеп басты. Иң башы канга баткан яралы рус солдатының ыңгырашуын ишетеп, алар аның тере икәнен аңлаганнар иде. Солдатларның берсе нәрсәдер әйтеп, итек үкчәсе белән аның канга баткан яралы иң башына төртеп алды. Каты төртмәсә дә, ярасы ачылып, кан саркый башлады. Авыртудан ул тагын да авыр итеп аңгырашты, ләкин күзләрен ачмады. Атып кына үтерсәләр ярар иде дигән уй зиһенен яндырып узды. Ләкин немецның аны атып үтерү уенда юк иде. Ул үз телендә «Штейхауф» дип кычкырды да, бу юлы бар көченә исән кулбашына китереп китте. Муса авыртуга түзә алмыйча «Хайван» дип куйды. Немец тутарга, торырга тырышып, тагын нидер акырды. Автомат түтәсе белән төрткәли юк башлады. Муса сыкрана турып басты. Икенче солдат автомат күпшәсен аркасына терәп, аңа алга барырга ымдылады. Муса бер-ике адым атлауга агач ботагына сөрлепте, йөз түбән җиргә капланды. Немец бу юлы да атарга уйламады, тагын торырга кушып акырынды. Ике немец солдаты Мусаны ике җиңеннән тутып, җилтерәтеп торгыздылар да, өстерәп диярлек каядыр алып киттеләр. Бераз баргач, аны ычкындырып, үзенә атларга боердылар. Муса кулбашының авыртуын җиңеп, саз йыра-йыра баткан бер төркем совет солдатлары янына килеп кушылды. Birazdan əsirlərini bir rətkə tizib bastırdılar. Tüpdən yuvan çıqqan bir немец ofitseri
saf boyunca yürüp, тазарыкларын, яраланмаганнарын айырып, алга чыгарып бастыра башлады. Ул һәр солдат каршына туктап, утлы күз карашы белән сүзеп, үзенә ошаганнарын сайлап, алга чыгарга кушты. Унлап әсирне айырып алгач, автоматчылар аларны каядыр барырга иткәли башлады. Ул арада шул тирәдә торган автомашина янына җиткәч, әрҗәдән алып, кулларына көрәкләр тоттырдылар. Муса нишләргә җыеналар икән дип уйларга да өлгергәнче, көрәкле егетләрдән җир казырга тотындылар. Кабер казыталар дип куйды Муса белән янәшә басып торган яралы солдат. Безне тереләй күмәргә мәллә исәпләре? Юктыр, диде Муса. Монда килгәндә күрмәдеңме ни? Бер өем мәйет ята иде. Бер якта үзләренеке, икенче якта безнекеләр. Бер кабергә күммәкче булалар микән ни? Үзенекеләрен ишит җиргә түгел инде, туган җирләренә озаталардыр. Әнә бит, табутларда китереп тутырганнар. Чынлап та, янәшәдә генә табутлар белән тулы 2 машина тора иде. Озынлыгы 5, тирәнлеге ярты метр чамасы чокыр казылгач, туктарга дигән әмер булды. Чокыр төбенә саркып су җыела башлаган иде. Әсирләрнең барсында Муса кебек яралыларны да үлекләр өеме янына китереп, аларны берәм-берәм чокыр янына ташыттылар. Тазарак егетләр бер мәетне, яралылары аякларыннан, кулларыннан күтәреп, икесенә бер мәетне алып килүгә, аларны шунда ук чокырга ташларга буйырдылар. Шул вакыт 2 яралы солдат күтәргән егет ыңгырашып куйды. Егетләр ни эшләргә белмичә, аптырап, яралы егетне ипләп кенә җиргә салдылар. Моны күреп торган автоматлы сакчыларның берсе алар янына йөгереп килде. Ул тере, диде мәйет ташучыларның берсе. Аны лазаретка илтергә кирәк. Русиш капут, дип кычкырды Фриц һәм автоматын иңеннән алып, яралы егеткә атып җибәрде. Фашист, дип куйды Муса, тешләрен кысып. Аның шул сүзен ишеткән сакчы артыннан килеп автомат түтәсе белән Мусаның яралы кул башына китереп бәрде. Муса йөзе белән былчырак өстенә капланды. Сакчы автоматын сакчылыгыннан ычкындырып йөз түбән яткан Мусага төбәде. Моны күреп торган юан командир "Хальт!" дип кычкырды һәм сакчының автомат көпшәсеннән аны өскә таба борды. Әсирләр барысы да авыр сулап куйды. Сакчының автоматка ябышуын күргәч, хәзер ата, хәзер барысы да бетә. Котылам бу мәхшәрдән дип уйлап күзләрен йомып, башын кулы белән каплаган Муса, качап ата инде дигәндәй өнсез торды. Ләкин ату тавышы яңгырамады. Бары тик юан немец "Aufstehen!" дип кенә кычкырды. Муса бу юлы да исән калды. Нишлисең? Тәкъдире шулай булгандыр. Аңа әсирлек михнәтләрен татырга, Муса илен саткан дигән нахак яла сүзләрен ишетергә язгандыр күрәсең. Иң хәтәре, аның сатлык җан дигән яманаты туган илгә әйләнеп кайтачак. Сатлык җан хатыны, сатлык җан баласы дигән нахак сүзләрне хатыны Әминәгә, сөекле кызы Чулпанга да күтәрергә туры киләчәк. Алар гына булса әле. Беренче мәхәббәте Рауза белән улы Альберт. Икенчесе Зәкия белән кызы Люция дә. Бер гөнаһсыз килеш, гомерләре буе шул нахак яла сүзләрен
ишетеп яшәргә мәҗбүр булачак. Яшьлегендә күп булды шул ялгыш адымнары. Хәзер менә бер гаепсез кешеләрне, сөекле кешеләрен авыр тәкъдир чүкеше астында калдыра. Ичмасам, пистолеты да каядыр юкка чыккан, үзен үзе атып үтерер иде дә, хәбәрсез югалган дигән атыгына кайтыр иде туган илгә. Татарстанның атказанган артисты Әлфия Хәбибуллина булды. Һәм хәзер сезнең каршыгызга шагыйрь Рафис абый Корбанны чакырып идем. Рафис абый. Hayırlı gün, istemsiz. Mesleğe gelebiliriz. Min başta bir haber yığılan etmekçi bulan. Bana bu kişiye başarına benim icatım turunda siyasetçilerden 13. April günü Filarmoniye'de gündüzki saat 12'de benim icatla başlanan edebi müzikal kişiye bulacak. Bunda silendi, elbette kızıklı diler çıkışlar buldu, gerekli çıkışlar buldu benim için. Lakin o kişide tağı da kiyerek, tağı da tüplerek, kızıkrak hem benim için bir gerekli çıkışlar yankılayacak, kişi bulacak, sizlik için de kızıklı kişi bulurdu bileyim. Anda benim sözlerge yazılgan jırlar, artistler başka rolda benim sözlerge yazılgan jırlar yankılayacak, şiirlerim kılacak. Ben sizi şu kişiye çağırıp falan. Eğer de barırga tilaginiz bulsa, bile bu kişi tamamlanandan sonra bende bilgiler var. Alırsınız deyip bileyim. Ben kişiye karata başlagan idim bu bilgilerine. Bugün Filarmoniye'nin kassasına vargan idim. Onlarla jidelet kaldırgan idim. 5 reti bir günde paralarıkken. Tağım bir ret istep kaldırdım onlarga. Burasında tarata deyip. Bizim de kalan retler elige var. Ben sizi şu kişiye çağırırım. Ondan benim bana takdim edildiğinde bu 4 kitabım. Hem şu kitap her birisi birer romandan. Lakin 2 roman degen kitabım. 2 roman degen kitabımda şundaq da 2 roman. Birisi Artık Kişiler degen Salih Saydaşev hem onun zamandaşları turunda. İkincisi Cidegenden Düşken Nur degen roman Nafi Semet turunda. O kitaplarını bundan 1 yıllık, 1 yıllık 1. April günü Filarmoniye'de soğuk yıllarda çıkan kitaplarımı, romanlarımı, kitaplarımı, şiirlerini hem balalar yazılan eserlerimde takdir ettiği kişisi bulgan idi. 1 yıllık 1. April'de. Bu kişide de, onlar turunda da yangadan iskeçürü bulacak. Onlarda yangıragan jırlar da yangırayacak. Onlarda eğitilgen, silengen sözler de, çıkışlar da bulacak. Buna o romanlar birincisiydi Vatan Musa Celil turunda bulduydu. Anladınız. Hem Celilçiler, bizim Ural Ligionu, Musa Celil turunda bizim edebiyatta bir kup yazılgan eserler de yazılgan edebi eserlerde, romanlarda, izlenimler de Rafael abinin bütün icatı, bütün hizmeti Musa Celil icatın, Musa Celil tırmışın İranüge bağışlanan idi. Ondan artık İskender Gülacev İdil Ural Ligionu'nun işçilik'in, tarihin yazıp çıkargan idi. Umumen Musa Celil turunda roman yazdığı gerek idim iken diyen sözlerde yankıladı. Lakin Musa Celil'in biz sabit çırı gözlüğünden çıkıp bir yaklığına o çağında bir ak hem kara, kızıl hem karağına var idi. Musa Celil'ini ideallaştırıp kuşatı var idi. Lakin Musa Celil her birimiz kişi, her birimizin tırmışı var, tırmış yolu var. Bizning zaman geroyu degan narsa var bitiydi bizning zaman. Lakin Musa Celil o'z zamanining geroyi etib
күрсәтелгән иде. Ләкин татарның милли каһарманы итеп күрсәтелмәгән иде. Кеше буларак аның шәхсе киң күрсәтелмәгән иде. Менә мин бу әсәрдә менә ул монда башында ук яңгырады, теге Әминә һәм Чулпан дип кенә, ләкин Әминә һәм Чулпан гына түгел, аның беренче хатыны булган, икенче хатыны булган, алар беренче хатыннан туган Альберт абыйны мин шәхсән үзем күреп беләм. Университетта укыган вакытта хәрби кафедрада ул эшлидер иде. Безгә белем бирәдер, укытты. Аның хатыны немец телен укыталар, 78нче мәктәптә монда Казанда. Алар инде исән түгел, ләкин малайлары Камил белән Алик бүгенге көндә исән саулар, Вишневский урамында белән тауга менгәштерү, анда 21нче йортта яшәп яталар. Мин ул былтыргы түгел, Ватан романының презентациясенә 20нче елда тәкъдим итүдә аларны чакырган идем һәм Камил килде. Быел Муса Җәлилнең туган көнендә 25 февральдә шулай ук Муса Җәлилгә һәйкәленә чәчәкләр салуга килде ул, халыкка күренде. Мин менә бу кичәдә дә Камилне чакырдым. Ул киләчәк аларса халыкка күренәчәк һәм кызыксындырган сорауларга җавап бирергә мөмкин. Икенче роман Әхмәров. Әхмәров белән Фатаби әйтеп китте, сөйләп китте. Ул Әхмәров разведчик булган 24нче елда ул узган гасырның 24нче елда разведка эшенә керешеп китә. Кытайда, Төркиядә була, Иранә разведка эшенә хәзерләнә һәм аны 34нче елда Америкага җибәрәләр. Ул иләнгән була Валентина Югудов исемле кызга. Аннан 25нче елда аның туган була улы Роберт. Ул Роберт алар белән бөтен гаиләсе белән Америкага җибәреләләр. Ләкин Валентина белән Робертны Троцкий чыдып Әхмәровны Берия кайтарып атырга дигән фикергә килгән була 40нчы елда. Сугыш башланыр алдыннан. Ләкин Валентина белән Роберт алдан кайтып китәләр. Һәм моның шулай булырга тиешлеген аңлап Исхак иләнә яшь кызга үзенең яшерен квартирада карап торучы кыз була, коммунист кыз була, коммунистлар партиясенең Америкадагы Эрл Браудер дигән кешенең племянница сеңлесенең кызына иләнеп кайта һәм ул аны махсус шулай иләнә. Америкадан Советлар Союзына кайтканнан соң ул Эрл Браудерны Сталин белгән була, аралашып теге телефонда лентәдә торган булалар. Һәм Сталин Бериягә рөхсәт бирми Әхмәровны атып үтерергә. Ләкин аны үзенең 26 яшьлек кенә бер яшь кенә малайга стажер итеп билгелиләр. Ул малай үзе ирәнә Әхмәровтан разведка эшенә. Ләкин Әхмәров шул сугыш башланып китә дә, Әхмәров монда Америка белән Япония арасында конфликт китереп чыгарып, Япония безнең илгә каршы сугыш башларга дип торган чакта, ул конфликт нәтиҗәсендә Америка белән Япония арасында сугыш башлана һәм анда тупланган 40 дивизиянең 28 дивизиясен Мәскәүгә кайтарып, Мәскәү ярында 41нче елда менә Мәскәү янындагы сугыш хәлиткеч сугыш бит инде ул иң беренче Германияны җиңеп була икәнлеген күрсәткән сугыш. Германия Мәскәүдән фашистлар йөзләрчә километр кире чигенергә мәҗбүр булалар. Менә шуны күрсәткән һәм беренче борылыш ясаган сугыш һәм бик хәлиткән сугышны шуша операция, кар операциясе дигән операцияне оештырган кеше безнең Әхмәров. Мин бөтен романнар турында да сөйләп чыгара киләмидер инде. Монда килә башлагач аңлашылды. Аның калганнары да шулай. Мин романнарым мин уйлаган идем. Үзебезнең күренекле шәхесләребез турында романнар язарга, алар барысы да Сәйдәш, Исәнбәр һәм соңгы романым Алиш. Менә шул романнар 4 китапта теркәлеп тәкъдим ителделәр. Аларга ясый дип куялар. Шагыйрь, драматург Рафис Корбан булды. 2024 елда Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасының дәүләт премиясына шагыйрь,
хикәятче Ләис Мәүлет улы Харасов. Безгә инде Ләис Зөлкәрнәй буларак таныш булган шәхсебез дә тәкъдим ителә. Һәм менә хәзер Ләис абый Зөлкәрнәй иҗатына күчәр идек. Һәм бу уңайдан инде мин сүзне иң беренче чиратта шигырь юллары белән башларга телим. Һәм сезнең каршыгызга Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның халык артисты Фәнис Җиһаншаны чакырам. Авыл сиреннәре. Hayırlı ki, İsa'da siz nihalleriniz var. Sizni selamlama çiksiz şatman. Şunda yakın kişiler otura, şunda rahat biri de. Hemen rahatlık. Bizning To'qay premiyasi olgan laureatlarning ko'ngillarine uzun saklansın. Onlarga ijod eterge Imel Habib abi tağıkış, stimul versin, kuvvet versin. Uzaq etib payımı okuyayım. Yine şağası kişiler şağıp dursunlar. Testler olsa yine şağıp kitaplasılar. Oturasılar, oturabilsinler. Oldu mu? Tanışlandık mı cemaat? Hoşuna tanışlandınız mı? Eyleyiz, tanılıyız. Leyis Zülkerney, Avul Sirinleri. Jitti jeyler, kilip jitti jeyler. Siyinişlerinin de inde şarranı, toşı sirenlengen sırnay camlarından, sirinlerinin kubekli, koksir şerebi. Amin. Tizden şafak jarıp kaytıp kilem. Bizning avulga qatug'inlasin abay. Sirinlerinin jamayag'in shaypaldırıp bir obalap mı obalı alabay. Bal baladay koyu, hoş hislerini urtlap, şiremlerde kırın yata kişki uram. Terezeleri koğulgan ile bar iken, amin seya, sağ mısız deyip kışkıram. Ey alabay, otur bizning turda, bizning sirin sirenleri tolgın gına. Koralisin, şeşekleri şerkesinden, kızıktırgan, tuzgıp durgan bal balına. Eydi, gitme, biraz otur bizning turda. Yalğız iye, kıralmam kişkırınla. Onda haman oynayalım olaşağım. Koşkan koşa, koşmağın yok deyip kışkıra. Oğlumның tuğreti ey alabay, tigizlep buleyik da tıynak sıyımını, izlep şığıyık birge abay apalarını. Tapsam gına tamam koşuşla uyını. Jitti jeyler, gelip jitti şitin jeyler. Ey oşasıydı canlı oşasıydı. Tengri'nin Türk şereben kıya kukler, sirinlerinin meclisiler kesesine. Sıyla sirin, sıyla kiş kışların, isirtmesle gitip sıyla lejay bilen. Tuğaylarda indi bibik canlı göz yaşına manşıp solkıldı şevlegen. Sin, kıstama mine tuğan, kıstama, bir kıstama. Yaşligimni sağınudan tügülle bu, mine bilgen iyan klara oğan iken, gözlerimnin, hislerimden serhuş meli. Kışlar yakırgan tuğan yaklarında, şehirde yar izledim. Yar korluğaşı, balın isle bulutlarga sarıldım da yılap düştüm tamaklarım korlukkanşı. Dürüst yaşanmadı buğay, sirin kardeş. Dürüst yaşamadı. Görmeyuzdım kapkalarının şarranına. Yakın kurgenlerini alıştırdım şiirimnin üç yıldızlı şerebine. Ervahlarının tuzra dostu alabayım. Kimni tabıp sin siringe sıyındın. Tabılmagan bir kimimde kalmadı mı? Yüzge tikle sonlar kuzun kaplagana. Mini de izler.
Kışkırıp kamlağını, Elmisak'tan kile koşuşluğunu, sıyla sirin, sıylatın kışların, iske olmasınlar mini yamanlap, janğa yatıp avni bıl sayrı, uxıldı da ağır suluya balak. Dürüst yaşanmadı buğay, sirin kardeş, kadirlerin bir almadım dostuğanın, işiklerini açmasalar, aptırama. Aşık terezlerden sus tustağanını, kuşma koşta uyaqıran tuğan yakta, emin seyer imiş şehir karlığaşı, şevkelerge bir meskelip taş şardakını, şevşeleklep tartkalaştım. Hey, oğlumның kıyığından can jalısı taralganşı. Bütünsiz tıbağlılar, kuşa oldaşlar, kuşa sirinlerin alıp uya. Yaktaşlarım ağır tufrak kolkıtsalar taş bastırmay sirinler oturtup koya. Uramında kırır kışın kolmagan şul, jeti jeyler siyinişi sürenlendi. Kırmiyuzma digen sıman, avuş kıyma üstlerinden, kubuklu kese suza, zirat sirinleri. Rahmetli. Татарстанның халық артисты, Галәскер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артисты Фәнис Җиһанша булды. Һәм хәзер инде Ләис абый Зөлкәрнәй сүзенә язылган җырны да тыңлап китәргә тәкъдим итәр идем. Кызыл карлар. Камаева Тамшыгөл Наил кызы башкара. Рәхим итегез. Baba
Тамашагелімізден. Рахмет сізге бик зор. Hazır indi Дәйзілкәр дәйжәті тұрында сілерге Ғатыла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты шағир, біздің Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб абый Леромны шакыр идем. Ләбиб абый, рәхим итегез. Bismillahirrahmanirrahim. Мен сөзімні Лейсінің шиғыр білен devam етем. Белгісіз шағир деп аталауы шиғыр, мен ол шиғырны екінші түрлі мәңгілік шағир деп те атар едім шиғырның ісімін. Ах, неше ғасыр шиғырлар язам, түн қарасы білән ақ күнге. Кімгедір мен ғади бір шағирдір, дақи құлғалидір мен кімге. Мәшһүр Сәйіп Сарайы, бүйік құтып, Her şır sayın mına bir isim, Күп исімім сізге білгісіздір, Жерде жырлар yangan köl isi. Тау турында иді ол жырларым, Әдірен диңгіз илім турында, Yandı жырлар башқа күйлер инді. Башқа күйлер инді, Min мәдхие язған урында. Sıkrap, sızam, mərsiyeler yazam, Her şır үшін жаным біршуда. Бәргәләніп типкен vulkan kübek, Bərib шығып бәғрем бұш шырдан. Бұл 18 яшілік Лейс Зülkörney шиғыры. 1980 жылы yazılған шиғыр. Аны Батулла болса әйтер еді программ шиғыр деп. Оланың келешекке программ шиғыры. Міне шушынды менің yazmışım. Мен шул хақта язашақмын. Тарихын, халқымның келешегін, үткенін барлаяшақмын деп міне әйткен. Міне бұл Рәушінде еткен шиғыры сөзі Лейсінің 18 яшілік егітінің, бұл әлі студент шағы, шәкірт шағы Лейсінің. Мен енді аны турында сөйлегендегі әйтем, біздің көп шағырларының үйреншік шиғырлары бұла, ол бек көп шағырларының бар. Міне Лейсінің үйреншік шиғыры yok. Мінәнің бұл соңғы китабы, мұннан сіз ізлеп қарасағыз бір үйреншік шиғырда тапмассыз. Бұл міне шундай Kamil şiirlerden tıratırgan şiir. Biz inanı Arkay Zeydullah bilen de, Silişkede de, Gaznur bilen de, ol bizden, hemme bizden de ayrılıp tırgan, özünün üslubu, özlisi, yolu bulgan şairinin bu kitabı. Men indi anın işteligini söylep durmayayım, lakin mınamında bir Altın Urda degen dastan var. Ol kitabının işten birini alıp tıra. Dastan degenden Leys bu edebi beygiler buldu kazanıklarının. Şul beygilerde ol bu soňgy beygide ol birinci orun aldı anın Tatar jiyi degen dastanı şulay yok. Dastan bu indi bizning halkımız, bizning tarihimiz, ötkenimiz turunda. Men nerse aytirge tilim mına bu Leysning etken sözü bilen. Bizning halk birerge yarata. Biz yugaltırga yaratabız. Biz başka halklarga bulgan eybirimizni birebіз. Biz şähslerimizni birebіз. Biz Mecid Gafrilaryny berdik. Biz indi soňgy wagtlarda Engam Atnabayevni berdik. Biz indi Derdimetlerini verdik. Biz indi tağın Şeyhzade Babişlerini verdik. Biz indi Zaklami Sa'id Ramiyevni bererge turabız. Biz aytırlar köpler, men Leysni bek bilip bitirmeyip ijatyn körgenim yok der. Emine Sa'id Ramiyevni anın tuğan awlunda da bilmeýler. Çünki siyaset, bugünkü siyaset, ilikten kelgen siyaset, şuşa aytıp alıp barıla, şähsler unutturlar, şähslerini aktif propagandalada bulmayı. Kimlerdir propaganda bilen barar, kimlerdir tigi tingiz üstünde, yılga üstündeki yumuşka köbek her vakit görünüp tura közge, kimlerdir inci birtikleri, inciler şekilli su tübünde, su astında, su içinde bular. Şuna göre mine bu eybirini anlarga gerek deyim. Men birdik deyim nerseni. Mine biz indi Tukay'nın şurelisin, biz ne kedip yerimiz. Tukay şurelisi deyip indi yarışlar, belgeler de ötkere bollar esinler arasında. Şureli bizneki tugulin de haldir. Şureli Kozaklarnıkı. Kozaklar Akşaga kirttan öyle, Akşaga soktular. Şureli Simbike, biz Simbike'ni bizne kedi verimiz. Simbike'ni Akşaga soktular. Akşaga soğul nerse diyen soğul, bizneki diyen söz. Bizden Akşagımız yok. Biz su almadık. Bizden birent bularga tiyişli Şureli Kozaklarga gitti. Şuna göre Leys bu dastanları bilen nerse itirgetili. Mine bizden tarihimiz var. Bizden çoğulu, şonlu, şovlu tarihimiz var. Biz anı soklarga tiyiş biz, göz qarasıday. Biz anı yotlarga birerge tiyiş tügül biz dey. Şiirini aytdı. Bir günü mine televizyonda bolgan şiirisinde da aytdı. Men bu poemalarni kolumdan kelse dey, men Kazakçaga tercüme ettiririm dey.
Үзбәкләргә тәрҗемә иттер инде. Күрегез, менә бу безнеке бу җирләр, бу безнең татарларныкы изе, татарлар калдырган җирләр дип әйтергә телим ди. Алтын урында турындагы дастанда да һәм татар җие дигән дастанында да шушы фикерне алга сөрә безнең каләмдәшебез Ләис Зөлкарнәй. Шуңа күрә безгә теге азрак Валимләргә дә, безнең ише шагыйрьләргә дә әйтә, уянып, аң булып, бирмик булган әйберләребезне, бирмик шәхесләребезне дип әйтә Ләис безгә менә шундый. Шуңа, менә мин инде озын сүзнең кыскасы әйтәсемне аңлаттым. Шигырьнең эчтәлеген сөйләп торасы юк. Ләиснең аны менә әле мондай әйткәнемчә элекке язылган шигырьләре арасында да шундый менә теге иң саллы дигән шигырьләре тәкъдим ителде. Мин инде тагын шушы фактларын әйтәм. Заманында Раул Фәйзуллин безнең язучылар, шагыйрьләр арасында язучылар берлегенә иң яшь әгъза итеп алынган иде, 23 яшендә дип әйтик инде Раул абый. Менә шул 85 елны безнең әле Сибгат Сәкиннәребез исән чагында, безнең Амирхан Иникиләребез булган чагында идарәдә Ләис Зөлкарнәйне шулай ук 23 яшендә язучылар берлегенә тәкъдим итеп алдылар. Бүгенге кандидатлар арасында, монда булган язучылар арасында да Ләис бездән алда СССР язучылар берлегенә кергән шәхес. Бу үзегенә дә бик күп нәрсә турында сөйли. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәм хәзер инде сезнең каршыгызга әдәбият галимен чакырырга телим. Ләйсән Надыршина Радифовна, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы. Рәхим итегез. Мин инде мондай ялкынлы, илһамлы сөйләмнәрдән соң бик артык фәнгә кереп китмичә генә 70-нче елларның азагында татар әдәбиятына аяк атлаган, әдәбият мәйданына аяк атлаган, татар әдәбиятының эчтәлек ягыннан да, форма ягыннан да яңгырыш чорында үзенең сүзен әйтә алган, әдәбият тарихына кереп кала алган Ләис Зөлкарнәйнең татар әдәбиятына нинди яңалыклар алып килүе, аның иҗат стилен барлыкка китергән кайбер үзенчәлекләрен генә билгеләп үтү белән шикләнергә телим. Иң беренчедән Ләис Зөлкарнәй ул татар поэзиясында хәзерге вакытта да хөкем сөргән шигъри күп катламлылык һәм шуңа яшереп интеллектуаль фикерне бирү тенденциясын башлап җибәрүчеләрдән санала ала. Аның башлангыч шигырь иҗаты ул Мин шынлап та шаккатып укыдым Рәбик ай белән килешәм. 77-нче елда язылган беренче шигырьләрендә ул әлбиттә егет тә булып җитмәгән шәхесне шундый фикерләр әйтә алуы һәм һәрбер шигырендә фәлсәфә ярылып ятуы, һәрбер шигырендәге сүз сурәтләрне сүтеп, аның ичке мәгънәләрен төшенергә мәҗбүр итә алуы белән ул интеллектуаль поэзияның бер күренекле вәкиле булып тора. Аның иҗатының тагын бер үзенчәлеге шунда, ул форма өлкәсендә дә эзләнүләргә килә. Әлбәттә бу яшьлек романтикасы белән яшьлек ашкынуы белән генә шикләнеп калмый, аның белән генә аңлатылмый. Аның форма өлкәсендәге эзләнүләре аның иҗат стилен билгеләгән бер үзенчәлеккә әйләнә. Һәм хәзерге инә шушы китапта урын алган шигырьләрне дә үтеп керә. Ул аның шигырьләрендә психологизм, лирик геройның аң агышы рәвешендә формалаштыру шигырьне, ягъни шулар аркылы сөйләм шигырен нигезли. Ул аны татар әдәбиятында бер күренеш дәрәҗәсенә үстерә. Һәм аның аңа да карамастан, сөйләм шигыре булуга карамастан, ягъни лирик геройның аң агышын сөйләп фикерен күрсәтеп бару рәвешендә булса да, аның шигырьләренә хас ичке музыка, аһәңлелек аны ритмик бөтенлеген тәэмин итә. Алар шигырь булып укыла, алар проза булып укылмыйлар. Алар искиткеч югары дәрәҗәдәге шигырь булып укылалар. Һәм Ләис Зөлкарнәйнең иҗатында әлбәттә тарихи хәтер, буыннар хәтере темасының аңа бәйле мотивларның төп тенденция булып баруын да хәзерге иҗатына кадәр кызылҗып булып сузылуын да әйтеп китү мөмкин түгел. Инде ул беренче чорында ук безнең бабайлар, инде төгәл китерә алмам, бабайлар давылдан яралган, без шул давылның дәвамы рәвешендә фикерләп, аның лирик герое һәм шагыйрь үзе дә үзен ата-бабалар рухы,
киләчәк каршында җаваплы шәхес итеп тоя. Һәм нәселләр хәтере. Буыннар арасындагы бәйләнеш, үткәннәргә хөрмәтне ул үзенең бөтен иҗаты буйлап алып бара. Баштарак ул авыл, әти-әни, туган җир кебек образларга багышлаган шигырьләрдә хәтер турында язса, шуның аркылы милләтнең киләчәге турында уйланса, аннары инде ул тагын да тирәнрәк фикерләүләргә кереп, фәлсәфи яктан киңәеп, гомум милләт яссылыгына чыга. Ул үзенең бу китапка язган сүз башында иң баштан ук мин Нугай йорты егете ди. Һәм авылының тарихын да сөйләп китә, һәм әлбәттә үзенең Алтын Урда чорыннан килгән тамырлары барлыгын тыю, аның лирик героеның да, шагыйрьнең лирик героеның да шушы ягын үстерә. Һәм ул аның әсәрләрендә татар тарихында эз калдырган күренекле шәхесләр галереясы калкан. Сөембикә, Идегәй, Мәңгүләр, Батыршалар, аның китабын ачып укыган кеше һәр икенче шигырьдә шул шәхесләрне күрә дисәм ялгыш булмастыр. Һәм шушы шигырьләрендә үзенең үткән ерак тамырларын барлап, лирик герой без кем, без кайдан килеп чыкканбыз, безнең тамырларыбыз кайда дип уйлана. Шигырьнең фәлсәфи куәте арта. Һәм аның шушы китапта урын алган соңгы елларда татар лиры эпикасында яңарыш үсешнең әле дәвам итүен. Гәрчә без инде бер 10 еллар элек татар лиры эпикасы үсештә бер урында тукталып тора дигән фикерләр ишетсәк тә, аның үсешен раслаган Алтын Урда бәйгәне дә шул хакта сөйли. Бу әсәрдә күп тавышлылык аркылы лирик геройның ичке сызлануына мин югарыда атап киткән шәхесләрнең җан авазлары кушылган. Бу китап аша һәм үзенең иҗаты аша әдип тарихи хәтерне сакларга, киләчәккә бүгенгедән юлны бары тик тарихны онытмау аша гына табарга чакыра. Һәм тагын инде шунысын да әйтеп китәсе килә, Ләйс Зөлкарнәйнең иҗатына хас үзенчәлекләр дигәндә, аның шигырьләренә хас ассоциатив образлар, метафоралар, интертекстуаль бәйләнешләр, импрессионистик алымнар, гомумән сүзгә игътибар үзенә җәлеп итә. Аны башка шагыйрьләрдән аерып торган Ләйс Зөлкарнәйнең стиле булган үзенчәлекләр булып тора. Әлбәттә, бүгенге кандидатларның барысы да лайык, ләкин инде шигъриятне яратучы, шигъриятне өйрәнүче кеше буларак минем һәрхәлдә һичшиксез Ләйс Зөлкарнәй турында фикер итәсем килгән иде. Рәхмәт. Ләйсән, рәхмәт сезгә бик зур. Ләйсән Рәдифовна надыхшыны булды. Һәм хәзер инде тагын бер кат Ләйс Зөлкарнәйнең бер шигырен тыңлап китәргә чакырам. Көйсез була замана. Әлфия Хәбибуллина укый. Рәхим итегез. Кемнең яшен саны икән күк? Инде кич бит, күктә ай. Күкрәккә кысып гармунын, тын гына уйный бабай. Гармун, гармун, бер җан булып бик күп яшәлде. Амин. Күкләргә бер җик булып, йөзне яшим әле мин. Әле синең күрегендә давылга тиң тыным бар. Онығымның малайына әманәтем, моңым бар. Гармунымны тотмаса да, моңымны отсын бала. Бұрынғы ки онытылса, көйсіз була замана. Әй, шәп көй ул безнең тормыш. Күпме уйна, култалмый. Яш санатырга без барда, кәк күкләрдә картаймый. Гармунымны тотмаса да, моңымны отсын бала. Онытылса бұрынғы моң,
замана көйсіз була. Көйсіз була замана. Татарстанның атқазанған артисті Әлфия Хабибуллина болды. Һәм хәзер сезнең каршыгызга Ләйс абый Закәрнәйнең үзен чакырырга теләр идем. Ләйс абый, рәхим итегез. Что сами накрасили, нажмите на прям, потому что там чуть ниже надо будет. Azam sen bilirsin. Ana boğaz aşağı tarafa gidelim. Я пойсал шалабын сынок еді. Ең әйбәті бірі сол. А можно я вас немножко в сторону, на вас проектор падает? Спасибо большое. Sarıtlar sarı utlar. Sarıların koynatmalı sağır. Sır hasretlerinin de sırhan değil. Tәңірейіміз көк жылғасын бұрған ялғыз. Сібірлерге сүрген жайны. Түн яқпай тәқітке кеттіп, сібіріліп ерген жайны. Сарылары қойынатмалы сағыр. Sarıları koynatmalı sağır. Sarıklarda yansın yemiş sarı otta. Sarık da demez yağmurda kalganına. Karaltmaz yağmur çabuğan alanına. Alsını kalıpsa aktamır sarıktay. İlkineysin ise kısılışkan solur. İlkin tüpten çabuğan inlerge salır. Sarıktaymış şağırlar. Sarı otta. Sarıları kaynatmalı sarır. Bakırbazın. Stara tiller, usta kollar, asta kalgan. Asıl javlı məğzendir. Pugaşav yollarında baş savu məğneleri. Alakıştan eli xaman il ıntası qağılmagan. Ant ıntmaz xalıqlarına ak urdasını kütüb algan. Xan çatır oylıqları. Dik azığa шығып, dil yazada, tağın qazıyı, bakır bazın, bakı bazın, qazı tağın, şatır tağının bimazalı baybaqları. Qo'y etib qo'sha bir qaba. Желкен отырау, сықты зиллер, отты толқан, ил карабын жесірі, қайсы еллар, нинді оққан, тартабын жанысыра, әйгәтмен. Тамырларға асылынып, міндім ярға, сауымы ата-бабалардан қалған атау, тау-тау долқан, талдым үзіп, Хәл алыймшы, қылның болып, қәр күзенек ятсын тарауы. Солар атсын, қияш күшсін, иссін жиллер. Әмин яттым шала қымшаммыша. Орталық тақпалаймады, үміт едейім. Едір кесер кішілеріме ұшанмыша. Ұшанмыша дәуір кесер кішілеріме, қаламыме, илхам кеге кешілеріме. Қалайым сінде, ұнытылайым, мұнда тұптын. Көтерірге тілеп түгіл, баттырам деп, башқалқытқан сайын соқты, салғы олқан. Ұнытылайым, ұнтылсын деп өткенлерін. Техникасы тыңғы бермей еңкілек. Үйенекті жилкенлерде шашып шаулай. Қымшалыплар қоя атау, қарап шыр. Бұрынғыдан, Бұлғарымнан келген қарап, құмға отырып қалған мәлі отырау болып.
Yönküler dağıl gitsen için seyahat tutkanlıktan varlık. Kişisel menülerini yalnız kalmam. Sindeyken devirlerini geçer kişim. Turmuş zaman kumlarına tırelgende dağıla varlık biter için. Ernüler var taş yürekli iritirlik. Yazmışlarını bırıp tutkan bir sular var. Kuvarı bol mankırtlıktan hatırlarını. Bir taraflık sayılarından canlı kovar. Yıldızda şut dimesini eğlengende, beylegende namus gözün, nefis zencal. Kuvarı bol maksatlarının tüvenlikten, maturlukla hareketten kuvarı bol. Tağ-tağdulkan, il zilkenli yasu atağı, şavvalavul. Kızgalırız yinişi, baş kalkatkan sayın suğa sallı dolkan. Suğa demek, ilk müderli gitsiniz. Neyse abi, Zülkerneyn. Gitti mi? Rahmet sizge bek zo'r. Ham hozir endi bizning 2024-yilda To'qay premiyasini taqdim etilgan 3-chi kandidatimiz turida so'rashimiz Boris Gershevich Вайнер. Men ruxsat etsangiz ruscha aytar edim. Детский поэт, прозаик, переводчик, автор-исполнитель, лауреат Казанской литературной премии Горького, Саджиды Сулеймановой и многих международных премий. Сегодня, к сожалению, Борис Гершевич не смог приехать по состоянию здоровья, но рядом с нами бүгін біздің білән янәшә аның хатыны, шағирә, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Республикасының шулай ук Саҗидә Сулейманова исемендәге премия лауреаты Наиля Гарифҗановна Ахунова. Наиля ханым, рәхим итегез, приглашаем. Сәміз, кадірлі слар. Но мы волнуемся, конечно. Добрый день всем. И в первую очередь хотим выразить благодарность за выдвижение Бориса Вайнера на соискание премии государственной имени Габдуллы Тукая этого года за совокупность вклада в литературу, многолетнюю детскую литературу в первую очередь, за нравственное воспитание эстетическое юных читателей, за переводы, популяризацию татарской литературы и татарского фольклора, а также за поддержку молодых дарований Татарстана. Вот немножко так длинновато звучит, но я думаю, в этом как бы вот суть этого соискателя. На самом деле за 76 лет жизни, вот ему в этом году исполнилось 76 лет, он один из самых, скажем так, уже известных в своей области, в области детских поэтов, детской литературы, не только у нас в Татарстане, но и в России. И по мере сил, своими возможностями он старается донести литературу, лучшие образцы ее, татарской поэзии, в первую очередь для детей, для российского читателя, и не только. Во всяком случае, пьесы, спектакли по его пьесам, по татарскому фольклору, это «Алмазная гора», они шли и идут в Гостеатре «Кукол Акият», в Оренбурге, в драмтеатре имени Файзи, в Бугульме, в Саранске, в Буденновске, в Дзержинске, в Минске и еще в очень многих городах нашей страны. А недавно в Оренбурге в прошлом году состоялась премьера его нового спектакля по пьесе, по татарскому фольклору, по сказкам, в основу которого положена сказка «Камыр-Батыр». И это
пьеса, этот спектакль называется «Богатырь из теста». И тоже она с успехом сейчас идет на сцене этого театра. Ну и еще хотелось бы сказать, что не понаслышке Борис Вайнер знает творчество татарстанских поэтов, в первую очередь пишущих для детей. И одна из книг его, которая называется «Полотенце в 7 цветов», под одной обложкой объединяет 20 авторов от Габдуллы Тукая до современных поэтов, некоторые из которых сидят в этом зале. Это Илдус Шарапова, это Накиб Каштанов и многие другие. К сожалению, некоторых уже нет с нами. Он дружил, например, с Робертом Минуллиным. Роберт Минуллин его, как и Сергея Малышева, называл одним из своих лучших переводчиков. И считал, вот он на его юбилей в Театре «Океан» сказал, что Борис Вайнер достоин всех премий. И он ему желает этого. Но я надеюсь, что вот его пожелание, его, можно сказать, завещание в некотором роде, да, оно исполнится. Мы очень все этого ему желаем. Но, как и всем, собственно говоря, соискателям, желаем удачи. И хочется показать эту книгу. Вот, наверное, я не поленилась, 2 сумки книг принесла, и только малая часть тех книг, которые, 2 больших пакета, которые были изданы. Вот посмотрите, замечательно, мне кажется, проиллюстрированы Фаридой Харасовой, супругой Лаисы Зулькарная. Спасибо ей большое. Давайте ей поаплодируем. Вот такая красивая книга. И, скажем так, сюда вошли еще не только перечисленные авторы, но и, скажем так, песенки для театра. Это песня Айбану из спектакля «Как кружка» Рената Хариса, которую он тоже переводил на русский язык вместе со мной. Гульшат Зайнашева, песня Булата из спектакля «И казак Шурали», этот забавно Шурали Гарай. Рахим сделал инсценировку сказки Тукая «Коза и овца», а мы ее перевели на русский язык, и она сейчас идет во многих театрах нашей страны. Ну вот здесь я все не буду перечислять, тут и песенка Шурале, и «Если в сердце добро». Это все вот не только сами пьесы переведены, но и стихи, песни были написаны Борисом Вайнером. Он еще, помимо всего, не только переводчик, драматург, сценарист и детский и взрослый поэт, но он еще и автор-исполнитель. Вот, к сожалению, по состоянию здоровья он сегодня не может быть с нами, но я думаю, он посмотрит записи сегодняшний вот этот наш вечер, эту встречу в любимом нами всеми музее Тукая. Кстати, мой отец Гариф Ахунов, земляк Тукая, да, и тоже лауреат государственной премии Габдуллы Тукая. А мы с Вайнером уже 45 лет вместе, поэтому я, конечно, вот как доверенное лицо могу сказать, что он заслуживает, он достоин этой премии за свой вот этот многолетний совокупный вклад. И я благодарна всем тем, кто его поддерживает и кто его выдвинул на эту премию. И правительственной комиссии хочется выразить благодарность, и издательству нашему татарскому книжному, и Пушкинскому культурному центру, и журналу «Казань», разумеется, и многим-многим другим за информационную поддержку, содружескую, ну и за понимание процессов литературного движения в нашей республике. Ну вот здесь вот некоторые просто, видите, он еще и развивающие книги пишет. Вот есть здесь азбука, есть творческие задания по русскому языку. В журнале «Казанский альманах» он ведет рубрику о языке. Например, и здесь часто бывают переводы с татарского, которые он здесь размещает. Вот, например, в частности, вот в этом журнале, которого он является долгие годы членом редколлегии. Я хочу просто вот в завершение своего выступления, еще хотелось бы вот такую тоже книгу показать. Это уже книга выдержала 2-е издание, она называется «Казан Риваятлер. Легенды Казани». И она на 2 языках. Это тоже татарский
фольклор адаптированы и переложены Борисом Вайнером для детей. Первое издание, кстати, иллюстрировали дети Татарстана на конкурсной основе. Она очень быстро разошлась. Презентация была в городской ратуше 1 июня, когда она вышла. Вот. А эту книгу оформила уже Соня Легостаева. И тоже со склада буквально последние вот эти 2-3 экземпляра удалось нам получить. Это радует, когда связь обратная с читателем, когда читатель находится его, можно сказать, писателя. И книги Вайнера 7 раз становились победителями в номинации «Лучшая книга года» по результатам опроса как раз библиотек Татарстана. То есть это очень значимая для писателей премия. Она говорит как раз о том, читают ли книги автора, скажем так, юные и взрослые читатели. И вот в завершение сегодня у нас выступят дети, которые прочитают стихи, вернее, переводы Габдуллы Тукая. Это дети, которые у нас участвовали в конкурсе. Мы с Борисом Вайнером 26-й раз проводим фестиваль «Тушновы наши землячки». Участницы Великой Отечественной войны, переводчицы, кстати, Габдуллы Тукая Мусаджалиля, замечательные, вот, и уроженки Казани. И вот они все стали призерами этого фестиваля и будут читать переводы Борисом Вайнером Габдуллы Тукая, короткие стихи. Ну вот, а я в завершение прочитаю, ну еще тут по программе мы скажем дальше, прочитаю просто из переводов одно стихотворение взрослое, потому что здесь будут детские стихи в основном звучать. Так, сейчас. Гариф Ахунов. Но не могу я мимо папы пройти, как говорится. Не все знают, что он писал и стихи тоже. Ну, для себя в основном. Вот. Иногда маме, правда, посвящал. Родному краю, о край мой, беде вопреки, и доли сиротской назло, как прежде опуша, меня твое согревало тепло, написано мне на роду, в родные стремиться места, пока не закрылись глаза, пока не умолкли уста. Дарска, дорога равна, надежнее не знаю дорог, с годами и наши дела вернутся туда, где исток. И вот здесь еще... Спасибо. И, кстати, хочется напомнить, папа любил в этом музее выступать, да, и в Арских краях. И я очень рада, что благодаря арчанам и единомышленникам появился родник Ахун-Чешмасе на месте деревни, где когда-то папа родился, Кишкиная-Щеле. Вот, это недалеко от Казанбаша. И в прошлом году Казанбашская школа, которую папа заканчивал, получил его имя. А на следующий год будет ему 100 лет. Надеюсь, что мы все достойно отметим этот юбилей. Ну, я еще, конечно, очень благодарна библиотекарям Центральной библиотеки Вишневского, всем филиалам, которые тоже популяризируют татарстанскую литературу и часто нас приглашают выступать. Ну и в завершение мне хочется отдельную благодарность выразить, скажем так, Альбине Абсалямовой, которая тоже информационно поддерживает и наши фестивали, и, скажем так, все мероприятия интересные в нашем городе, благодаря которым мы узнаем о многом, что происходит в литературной, культурной жизни нашего города. Ну, наверное, есть слово. Давайте ее попросим. Добрый день, дорогие друзья. Я не буду слишком долго выступать и повторять то, что Неля Габзяна уже сказала. Скажу, что Борис Вайнер является, естественно, постоянным автором журнала «Казань», но для меня знакомство с ним началось в раннем детстве. Мы соседи, и Борис Вайнер сыграл огромную роль в моей творческой судьбе как наставник. И вот эта ипостась его, наставника юных авторов, человека-учителя, того, кто направлял, наставлял, это огромная ипостась его творчества, его творческой деятельности, то, о чем, может быть, Нельга не так подробно рассказала. Я
публиковалась в журнале «Барабашка», который он издавал, и в журнале «Зонтик». Эти журналы издавались еще в 90-е годы, в нулевые, и одни из первых моих публикаций, когда мне было 13 лет, 14 лет, 15, 16, вот выходили на страницах этих журналов. Это было очень волнительно увидеть такую публикацию, когда ты начинающий автор, когда ты только-только делаешь первые шаги, в тебя кто-то поверил, и тем более такой замечательный поэт, уже известный. Но творчество Бориса Вайнера — это творчество не местечкового масштаба, это творчество российского масштаба. Это человек масштаба всероссийского, может быть, даже международного. Его произведения печатались, в моем детстве в журнале «Веселые картинки», которые мы выписывали тогда под псевдонимом Борис Сулимов. Мурзилки, да, и Колобок, и многих других. Ну, то есть в детстве это те журналы, которые мы выписывали, и вот его имя было знакомо. Глаза у кошки в темноте горят и освещают кошки на дорожке. В пустом, в ночном саду бродить без фонаря кому-то страшно, но ей не крошки. То есть вот эти слова, которые я помню с самого раннего детства, то есть это то, что с 3 лет, наверное, с 4 лет, или про волка, не знаю чуть не истории, хоть знаю в историях толк, в поселке у самого моря живет удивительный волк. Он зайца не видел ни разу, зато очень часто акул, он плавает кролем и брасом хотя бы 100 раз утонул. То есть это стихи, которые вот со мной с раннего, с самого раннего детства. И когда он написал предисловие для моей первой книжки стихов, она вышла, когда я еще училась в школе, в 10 классе, 16 лет, и вот именно открывает словами Бориса Вайнера, который поверил, благословил, ну, это было для меня очень важно. И я счастлива, что сейчас уже я сама могу печатать его на странице журнала «Казань», ранее на странице журнала «Идель». И вот, например, у меня в руках номер 7 за 2022 год. Здесь есть такое стихотворение, большая подборка здесь Бориса Вайнера. Одно из моих любимых стихотворений. «Я знаю милый городок, где все круглым кругло, окно и клумбы, и цветок, и слово, и число. Там собираются в кружки на круглых площадях, там разъезжают седаки на круглых лошадях. И машет кавалькаде вслед платочек кружевной, и до утра сидит поэт над рифмой кольцевой, и стрелки кружатся в тиши, и в кухнях не спеша сползает лука кругляши на блюдечко с ножа. И круглая бежит слеза по розовой щеке, и круг выводит ягоза на грифельной доске, и плещет круглая вода в ведерке рыбака, и ходит по кругу беда, далекая пока». Борис Вайнер, автор замечательных инсценировок татарских писателей, собственных пьес. Многие, я думаю, в детстве или сами своими детьми ходили на «Новые приключения 3 поросят» или «Мистер Никто» и многие другие в театре кукол и кият. В музее, вот мы сейчас с детьми, когда бываем в театре, там в музее есть куклы из этих спектаклей. Не все они сейчас идут еще, но познакомиться можно в музее с историей. Но то есть человек множество уникальных талантов и замечательный поэт, переводчик, потому что популяризация произведений татарских писателей для русскоязычного читателя — это очень важно. Вот все здесь татароязычные авторы знают, как важно, чтобы аудитория была шире, чтобы русскоязычный читатель прочитал. И Борис Григорьевич не просто переводит, а он очень много публикуется во всевозможных российских изданиях, как книги отдельно выходят, так и журналы по всей стране. То есть он позволяет читателям узнать о произведениях татарских поэтов во всех уголках нашей страны. Это чрезвычайно важно. Не так много у нас авторов, которых печатают по всей стране. Ну, может быть, еще Алена Каремова из переводчиков, и, собственно говоря, все из ныне живущих. Но я не говорю о классиках, а вот это уже тоже классик, Борис Вайнер, конечно же, тоже классик. Но из ныне творящих, ныне активно работающих, их очень мало, их меньше, их там всего несколько человек, да, на пальцах одной руки, поэтому то, что он несет во все уголки нашей страны, не только свое творчество, но и творчество поэтов, многих и здесь присутствующих, но это чрезвычайно важно. Но, естественно, это человек, у которого не одна книжка вышла, не 2 книжки. Это не тот, кто известен в узких кругах, он известен в широких кругах. У него каждый год выходит по несколько книг. Опять-таки во множестве издательств, не только Казани, но и по всей стране. И
активно действую. Так, куда он включает переводы всегда. И переводы, да, включает. То есть это человек, который очень активно творит, не почивает на лаврах, не так, что там написал что-то одно когда-то, и за это произведение выдвигается. Нет, он так не делает, и этому я очень рада, что у нас в нашем городе живет такой замечательный поэт, драматург, учитель, издатель, и дай бог ему долгих лет жизни и всяческих премий. Спасибо. А сейчас мы посмотрим трейлер по как раз спектаклю «Коза и овца» Габдуллы Тукая, инсценировка Гарая Рахимова. Включим, ладно? Маленькие, вот «Коза и овца». Посмотрите. Давайте, ладно, дальше. Сейчас, пока этот трейлер ищет, мы приглашаем на эту сцену тогда Владимира Гаранина, который исполнит песню, как раз очень известную, в жанре серенады Бориса Вайнера. Вот она публиковалась буквально везде, но существует еще и как песня. Давайте его попросим. Владимир Гаранин, известный наш автор-исполнитель. Иванова, с полуслова ты зажгла в груди костер. Выйди, выйди, Иванова, поскорей ко мне во двор. Выйди, выйди, Иванова, поскорей ко мне во двор. Из окошка, где цветочки, мне рукою помаши. Этот носик, эти щечки, до чего же хороши. Этот носик, эти щечки, до чего же хороши. Эти глазки, эти ушки, этот модный кружевной. Алый бантик на макушке, этот ранец за спиной. Алый бантик на макушке, этот ранец за спиной. Этот в ранце ластик новый, это в клеточку тетрадь. Выйди, выйди, Иванова, дай по алгебре списать. Выйди, выйди, Иванова, дай по алгебре списать. Слово скажу, я когда стал знакомиться с произведением Бориса Гешевича, поймал себя на мысли какой. В свое время в университете я изучал прозу и публицистику Андрея Платонова и семантическое взаимопроникновение лексем. Ну, то есть рядом стоящие слова со значениями, да, они друг друга дополняли, создавали новую такую смысловую реальность, да, давали новый смысл произведения. И это тоже всецело есть и в произведениях Бориса Вайнера, в тех же стихах, например, сейчас вспомню, «Заря на пасти», как там у нас начинается? В океане тьма на пасти, и одна другой зубасти, да. И многие другие, да, вот если почитать, то как раз вот наблюдается такое вот явление языковое. И, конечно же, это его способность очень четко воспринимать слово, его значение, оно в переводах очень здорово применяется им, и вот эта россыпь мудрости и смысла в тех же стихах Тукая, это, в общем, все наблюдается, и поэтому читаешь с наслаждением переводы, проникаешься эмоциями, то, что переводчик передал, теми словами, которые подобрал именно для этого стихотворения. Так что Борис Григорьевич очень достоин того, чтобы его, да, чтобы его... 50 песен. Да, песен очень много, у меня в репертуаре тоже 20 песен, а книга, по-моему, к 70 приближается, да, ну, на самом деле. Полусотни точно. Да, почти полное собрание сочинений, наверное, у меня есть в доме, потому что я бываю практически на всех презентациях его замечательных книг, где есть обязательно переводы. Да. Спасибо. В душе народа
как совесть наша вечная живет. Живет Тукай, как чистый свет небесный, у каждого сияющий в глазах. Звучит Тукай, дастан, легенда, песня и сказка у народа на устах. Свет, включите свет, а? Ага, сейчас, секундочку. Свет там сзади включите, пожалуйста. Это был небольшой трейлер из спектакля по инсценировке сказки Габдуллы Тукая «Гора Рахима» в переводе Бориса Вайнера и Наили Ахуновой, а все песни тоже написал Борис Вайнер. Он у нас, помимо того, что еще стихи пишет, он еще и композитор часто, и его песни исполняют и барды, и рокеры. Вот у нас на днях был фестиваль «Тушь новая», и там группа «4 сезона», рок-группа исполняла его песни «Бродячий борт» и другие многие. Вот, кстати, завтра у нас будет в Доме татарской книги вечер поэзии и музыки, летобъединение имени Гарифа Ахунова и подведение итогов фестиваля в 6 часов. Вход свободный, всех приглашаем. Заодно мы еще тоже познакомим с переводами Бориса Вайнера «Татарская поэзия для детей и взрослых» и поговорим о сегодняшнем вот этом значимом очень для нас мероприятии. Ну и представим новых авторов. А сейчас я хочу представить вам юных авторов, говорю, наших чтецов, призеров фестиваля «Тушь новая», которые прочитают стихи Габдуллы Тукая для детей короткие в переводе Бориса Вайнера. Приглашаем. Девочки, выходите. Им по 9-10 лет. Это ученицы 93-й гимназии. Представлю. Мотовилова Виталина. Далее, давайте похлопаем. Далее у нас Ульяна Желудякова. Давайте похлопаем. И, наконец, Амалия Гибадульна, который, кстати, завоевал наибольшее количество голосов, опередив многих взрослых. Слово им, девочки, приготовьтесь. Вот вам микрофон. Ходите каждый потом. Габдулла Тукай. Добрая весть. Перевод Бориса Вайнера. Гуляет ливень по земле, весенний, облажной. Ведут 2 капли на стекле, беседу меж собой. Скажи, зачем и я, и ты, и 1000 подруг в одно окошко с высоты все время тук да тук? Затем, что беден этот дом, хозяевам подстать. Горбушка хлебный, в нем и днем с огнем не отыскать. И мы с тобой ему несем благую весть спеша. Дожди весною за окном, пшеница хороша. Габдулла Тукай. Малыш и мотылек. Перевод Бориса Вайнера. Подожди, мотылек,
Ты так долго летал. Расскажи, мотылек, разве ты не устал? Где твой домик стоит, свет вокруг или тень? Чем бываешь ты сыт, чем ты занят весь день? На зеленой лужайке живой дружок. Лужайка летает, погожий денек. Там, где нет и зной, где цветов аромат. Это сыт я едой, это ласки я рад. И как этот денек, моя жизнь коротка. Если ты не дружок, не лови мотылька. Габдулла Тукай у грифельной доски. Перевод Бориса Вайнера. Пиши, сынок, рисуй, сынок, на черном поле мелом. Перечеркни печаль, дружок, лучом надежды белым. Один ученый 3 невест на свете стоит это. Кто не смыкал в учение это, вежд, тот станет человеком. Спасибо большое. Это наши юные участницы, им по 9-10 лет. Вот. И они буквально вот... Давайте еще им поаплодируем. Поскольку нам сказали недавно о сегодняшнем мероприятии, у них было немного времени для подготовки. Литератор, видите, 3-го, а музыканты, например, 11-го, а художник вообще 13-го, да? То есть я очень благодарна родителям, самим детям за то, что они пришли, нашли время поучаствовать в нашем этом мероприятии. Борис Вайнер, он говорит, что он в душе всегда ребенок. И когда мы его спрашивают иногда на встречах, сколько лет его внутреннему ребенку, ну, он говорит, до 10 лет, наверное, не старше. Вот. И он пишет преимущественно этот возраст, хотя, конечно, от 0 плюс и до бесконечности, потому что некоторые стихи, они и для детей, и для взрослых, скажем, интересны и воспринимаются по-разному. Ну вот тут Альбина Абсалямова говорила стихотворение, вот оно, собственно, для детей, но сами посудите, мне кажется, взрослые тоже с интересом отнесутся к его содержанию. Оно очень короткое, «В океане» называется. Из морского цикла такого его. В океане тьма напасти, и одна другой зубасти. Каждый, кто имеет пасть, норовит на вас напасть. Если вы и сами с пастью, можно справиться с напастью. Если маленькая пасть, можно запросто пропасть. Если вы совсем без пасти, лучше на берег вылазьте. Вот такой совет от Бориса Вайнера. Мне кажется, актуально на все времена. И не только в океане. И, кстати, он нравится детям. У нас вот на самом деле, когда мы готовились, очень много мультиков снято по его произведениям. И, в частности, мультстудия Вадима Дросина сняла замечательный мультфильм на эту тему. И не только она одна. Студия еще из Екатеринбурга, из Москвы. И, кстати, Вера Алаши тоже много сюжетов по именно сценариям Бориса Вайнера. Ну а сейчас мне хотелось бы на эту сцену пригласить, скажем так, сюжет «Волшебная книга», чудесная книга, которая была переведена, его сейчас, по-моему, с нами уже нет тут, Лябибом Лероном, но она у нас прозвучит на русском языке, если можно. Чудесная книга, маленькая. Ага, попробуйте. А если вдруг у нас там технически возникнет проблема, то я хочу пригласить на эту сцену следующего тоже автора, не автора, вернее, автора-исполнителя, Земфиру Валееву, которая тоже стала призером нашего фестиваля Тушнова и споет песню на стихи, ну вот ждем же пока, на стихи Бориса Вайнера. Пожалуйста, дайте поаплодировать. В
счастья всех живых.